Бүген 16 гыйнвар. 16 гыйнвар мәгърифәтче галим, фикер иясе, тарихчы, фәлсәфәче һәм дин эшлеклесе Шиһабеддин Мәрҗәнинең туган көне. Ул 1818 елда дөньяга килә. Бүген тарихта тагын нәрсә белән истә калды икән? Әйдәгез тарихка күз салыйк. 1820 елда Россия сәяхәтчеләре Фаддей Беллинсгаузен һәм Михаил Лазарев Антарктиданы ача. 1909 елда инглиз-ирланд сәяхәтчесе Эрнест Шеклтонның экспедициясе җирнең көньяк магнит полюсын ача. 1933 елның 16 гыйнварында балалар шагыйре Хакимҗан Халиков туа. Хәзер инде бу тарих. Син бүген тарихта нинди эз калдырырсың?